Бала чакта миләш агачыннан білезік ясап тоқты әнием. Күз тиюдән, хәвеф-хәтерләрдән сакларга теләп үзенең сабыйын. Сабый чакта миләш тәлгәшләре минем өчен якын булдылар. Мин һәр вакыт ышанып яшәдем. Быел да әнә пешеп тулдылар. Күптән кызарып кызыл тәлгәшләре үзләренә мине торталар. Миләшләрнең кызыл шуклары балачакка алып кайталар. Җыялмадым әле учларыма, күз тиюдән саклар иделәр. Шушы моңсу уйлар кисәк кенә минем күңелемә тиделәр. Бар хатирәләр дә бала вакытка, әни булган чакка илтәләр. Кайтып булмый, балачагым, кичер. Араларда бик зур киртәләр. Автор Гөлнур Галимова.